1 марттан без мониторингны башладык. 1768 кеше безгә мөрәҗәгать иткән, шуларның ОРВИ белән 1153 кеше һәм инде пневмония белән 5615. Безнең Министерство здравоохранения Республики Татарстанның регламентирующий приказлар килде. Без инде аларны шушы ОРВИ пневмонияне принимать итәбез. Аларны тиешле анализларын үткәрәбез. Һәм инде инструменталь обследование үткәрәбез, лабораторик обследование үткәрәбез. Һәм инде безнең шушы приказ нигезе буенча тяжелый пневмонияләрне, ОРВИларны без җибәрергә тиеш булып торабыз инде Чаллыга инфекционный больницага. Үзебездә калдырабыз, аларны реанимационный отделениедә дәвалыйбыз. ИВЛлар кирәк булса һәм башка төрле чаралар кирәк булса инде. Безнең бүгенге көндә амбулаторный лечение ала 192 кеше ОРВИ белән һәм инде 120 кеше пневмония белән. И бөтенесе булып тәшкил итә 312 кеше. Әйтеп китәсем килә инде, менә шушы азаккы 2 атнада шушы авыру үсү үсүе күзәтелә. Үсүе күзәтелә. Шуңа күрә чаралар да катгыйлана инде безнең. Безнең менә анализ үткәрсәк, бүгенге көндә безнең 86% сәламәтләнгәннәр шушы ОРВИ пневмониядән 309 кеше, 18% безнең дәвалана һәм үлгән процент тәшкил итә 1,3%. Пневмонияне алсак безнең дәвалана 76, сәламәтләнгән безнең 76%, дәваланалар 22,4%. Һәм инде ОРВИ белән 84-тә бер кеше дәваланган, сәламәтләнгән, 15,9% бүгенге көндә дәваланалар. Безнең инде менә әйтеп китәсем килә, азак суткага чыннан да 2 атна, менә азак 2 атнада күбәя, особенно бездә теркәлә инде күп очраклар шушы понедельник, вторник көннәрендә. Менә кичәге кичә азакы тәүлектә безнең ОРВИ булды 25 случай, пневмония булды 28 случай. Безнең бүгенге көндә Чаллыда дәваланалар 38 кеше, 38 кеше, һәм инде үзебезнең ЦИРБда 2 кеше безнең лечение ала. Безнең официально подтвержденный ковид белән 14 кеше тәшкил итә. 14 кеше, ну инде без һәрбер авыруны, һәрбер температура авыруны, һәрбер пневмония белән чирләгән авыруны потенциально ковидны авыру дип кабул итәргә тиеш булып торабыз инде. Һәм инде үзебезнең тарафтан 8.1 версиясе буенча аларга килгән авыруларга лечение назначать итәбез. Безнең оештырылган больницада 2 фильтр бокс, без инде иртән авыр килгән авыруларны карап алып, утренний фильтр бар безнең анда. Фильтр көне буе тора инде безнең анда постта. Температура авыруларны аерым кабул итәбез инде шушы фильтр боксына, чтобы башка кешеләргә инфекцияне күчермәс өчен. Һәм инде шушы фильтр бокста карала алар, бирелә аларга лечение, кирәк булса инде хәлләренә карап, от степени тяжести заболевания без аларны җибәрәбез инде Чаллыга, Чаллыга. Безнең инде иң күбе бер 8-9 авыру киткән очраклар булды көнгә Чаллыга. Үткән тәүлектә безнең бер авыру китте, Пущадан китте безнең бер авыру. Менә шушылай итеп без аларны дәвалыйбыз. Ну, шушы приказ нигезе буенча, Минздравның приказы буенча инде без аларны Чаллыга җибәрәбез пневмонияләрне. Тагын нәрсә әйтәсе килә инде? Һәрбер кеше инде үзен үзе сакларга тиеш инде. Монда инде беренче чиратта индивидуальный средства защиты использовать итәргә тиеш инде һәрбер кеше. Бу инде маскалар, кирәк булса перчатка, күзлек, костюм, пожалуйста, тегеп кия монда. Киеп кия инде. И аларны менә Лузина Михайловна әйтеп китте инде, масочный режим булырга тиеш ул сәгатьләр инде. Масочный режим ана теге масканы кидең, 3 сәгать саен алыштырып торырга кирәк, алыштырып торырга кирәк инде. Безнең инде әйтеп китәсем килә, больницада тәүлек буе больница эшли. Ул инде көндез генә эшләми, тәүлек буе шушындый авыруларны принимать итә, аларны скорый помощь обслуживать итә. Кирәк булса, карап, скорый помощь карый, аларга лечение назначать итә. Һәм инде менә бу килгән авыруларны без инде ничек куябыз, чтобы аларны постоянно килеп йөрмәсеннәр, аларга әйтәбез инде 14 көн инде минимум өйләрендә булсыннар инде. Потому что шушы конец инкубации, начало клинических проявлений, самый заразный период. Шуңа күрә инде алар принимать иттек, амбулаторный лечениега җибәрәбез аларны, телефон номерларын алабыз, үзләренең участок табиблары, шәфкать туташлары алар белән связьда тора, если кирәк икән инде телефон аркылы хәлләрен белеп, больничный продлевать итәләр инде. 6 көнгә озайталар икән, 6 көннән соң тагы продлевать итәргә без шундай рекомендация бирәбез инде. Чөнки инде аларны монда кире кабат контактировать итеп йөрүләре безгә кирәкми. Личный контакт кына була инде ул. Шуңа күрә без аларның больницаларын озайтабыз. Если инде хәлләре начар булса, уже хәлләре начар булса, аларның показательләре начарланса инде без аларны Чаллыга җибәрәбез. Дополнительный обследование үткәреп, рентгенография үткәреп аларга, сатурацияләрен үлчәп, алар показательләр начар була икән, без аларны җибәрәбез инде Чаллыга. Шушылай итеп без аны обслуживать итәбез. Безнең инде ике скорый помощь машинасы, ике скорый помощь отделениесе бар. Берсе безнең Актанышта. Анысы инде үзебезнең менә шул үзебезнең зонаны обслуживать итә һәм икенче отделение скорой медицинской помощи Пущада. Алар шушы Пущаны обслуживать итә һәм шушы Куйсовский врачебный участокларны карап торалар инде алар. Тагы нәрсә әйтәсе килә? Бу инде специфический авыру. Элекке ОРВИлар сыман гына түгел, моның осложнениеләре бик күп. Осложнение менә беренче чиратта осложнение со стороны органов дыхания, үпкә поражаться итә бит инде. Үпкә генә түгел, башка төрле органнар да поражаться итә монда. Изменение со стороны центральной нервной системы күп кенә очракта була инде безнең. Изменение со стороны сердечно-сосудистой системы, йөрәк, кан тамырлары үтә. Кишечник поражаться итә тоже менә күп кенә очракта безнең тромбозлар була, потому что сгущение крови була. Вот. Шуңа күрә инде бу однозначно бик бик җиңел карарга кирәкми бу инфекция. Әле ул безнең шушы авырулар сәламәтләнгәннән соң, алар күп кенә вакыт реабилитация вакыты үтә инде аларның. Без инде шушы пневмония белән чирләгән кешеләр безнең диспансерның учетта торырга тиешләр. Бер 2 айдан соң алар тагы компьютер томография обследование үтәргә тиешләр, үпкәләрен тикшереп торырга тиешләр. Һәм инде үзенең участок врачында бер ел буена диспансер учетта торырга тиеш булып торалар. Ну, тагы нәрсә әйтәсем килә? Безнең бит инде бу новый коронавирусный инфекция бар. Аңа альтернативный элекке безнең ОРВИ, элекке грипп. Грипп тоже читтә калмый. Ул тоже сезонный грипп, сезонный ОРВИ тоже була. Шуңа күрә без профилактик чаралар алар буенча тоже эшләргә тиеш булып торабыз. Бу инде специфическая профилактика, то есть вакцина профилактика. Без аларны вакцинировать итәргә тиеш. Но бу коронавирусный инфекцияга әле безнең вакциналар кайтмады, специфическая профилактика бу көндә юк. Но анда менә 33 доза кайтырга тиеш булып тора безгә. Әле кайтмады, ул планлаштырып торабыз, көтәбез инде без аны. Аңа тоже контингентны карап без әзерләп торырга тиеш булып торабыз. Ну, а ни буенча инде ОРВИ, сезонный грипп буенча. Без инде менә план безгә бирелгән 17630 кеше районга. Бүгенге көндә безнең 7080 кеше прививация иткән. Прививация иткән. Ну, безнең әле вакцина кайтып бетмәде әле. Безнең барысы кайтты. Детский доза белән 8780 доза кайтты. Безнең 8780 доза кайтты. 7080 эшләгәнбез, бу 80% тәшкил итә. Олыларны безнең 1500 кешенең прививациясе бар менә кайткан дозалар буенча һәм 200 балалар. Шуңа күрә инде монда инде бар показания, абсолютные показания, и относительные противопоказания. Чтобы авыру түгел, обычный сәламәт кеше килгәннән соң больницага үзенең участок врачына күренә. Если аның противопоказанияләре булмый икән вакцинациягә, прививочный кабинетка кереп вакцинация үтә ала. Ә балаларга инде монда организованный коллективларга, детский садларда, мәктәпләрдә каралып, нитеп аларга вакцинация планы порядке эшләнеп бара инде. Шушы әйтәсе килә. Но минем